Хәерле иртә! Татарстан дәүләт телерадиокомпаниясе татар телендәге тапшыруларын башлап җибәрә. Студиядә Ания Гыйбадуллина. Донбасстагы махсус операция һәм аның бурычларын республиканың фән эшлеклеләре шәрехли. Фәлсәфә фәннәре докторы Олег Агапов мондый фикерен белдерде. Теге яки бу халыкны кысрыклау мәсьәләсе бөтен дөнья өчен бик зур әһәмияткә ия. Без Нюрнберг процессын, Икенче бөтендөнья сугышындагы процессларны Һич онытырга тиеш түгел. Украинада гына түгел, ә теләсә кайсы илдә милләтчелек идеологиясеннән, милләтчелек режимын хуплаучылардан сакланырга, аңа җәелергә ирек бирмәскә кирәк, дип белдерде фәлсәфә фәннәре докторы Олег Агапов. Санкцияләр йогынтысында яшәү бәйсезлекне саклау өчен түләүгә тиң. Иран Ислам Республикасының Казандагы вице-консулы Масуд Маллаи шул фикерен белдерде. Ул Татарстан дәүләт телерадиокомпаниясе һәм Халыклар дуслыгы йортының уртак проекты Национальный вопрос и ответ, Миллият, сорау һәм җавап программасының кунагы булды. Көнбатыш санкцияләренең аерым дәүләтләргә карата ничек йогынты ясавы турында аңлатма бирде. Минем туган илемә карата санкцияләр күптән көтелгән иде. Иранда ислам революциясенең җиңүеннән бирле Көнбатыш һәм Америка Кушма Шартларының теге яки бу санкцияләре тәэсирендә яшәдек. Без санкцияләр нәтиҗәсез дигән фикергә килдек. Иран 43 ел санкцияләр белән яши. Шулай да илнең үсеше барлык өлкәләрдә дә дәвам итә. Фән өлкәсендә Иран галимнәре дөньяда алдынгы позициядә. Мин хәзер атом-төш энергетикасы, нанотехнологияләр, башка яңа технологияләр турында сөйлим. Ил лидерлары, санкцияләр безнең үсешне беркайчан да туктата алмый, диләр. Әлбәттә, санкцияләр басымы сизелә. Үз көчеңә, үз мөмкинлекләреңә таянырга кирәк. Шуңа күрә санкцияләрне үз бәйсезлегебезне саклаган өчен түләү дип кабул итәбез. Бездә санкциягә каршы торуның зур тәҗрибәсе бар. Без аны бик уңышлы дип саныйбыз һәм үсеш дәвам итәр дип ышанабыз. Бүген юл хәрәкәте куркынычсызлыгы дәүләт учреждениесе 20 еллыгын билгеләп үтә. 90 нчы еллар ахырында юлларда автомобильләр саны кискен артты. Яңа икътисадый шартларда магистральләрне саклап калу һәм хәрәкәт иминлеген тәэмин итү мөһим иде. Профессиональ команда автомобиль юлларының сакланышын уңышлы тәэмин итте, аварияләрне киметүдә сизелерлек ярдәм күрсәтте. Тизлек режимын видеокамералар ярдәмендә контрольдә тоту, үлчәү, контроль постлары системасын булдыру, пассажирлар йөртү һәм йөк ташу иминлеген тәэмин итү, болар барысы да юл хәрәкәте куркынычсызлыгын дәүләт учреждениесе коллективының төп бурычы. Хәзер юл хәрәкәте белән идарә итүдә цифрлы технологияләрне кулланышка кертүгә зур игътибар бирелә. Казанда язгы ташуга әзерләнәләр. Мартның соңгы ун көнлегендә иң киеренке вакыт булыр дип көтелә. Җаваплы оешмалар гадәттән тыш хәлләрне булдырмый калу өчен нинди әзерлек чаралары күргән? Вот здесь грунт и вот бань, она там все плавает. Су басуны булдырмый калу өчен, Александр үзенең йорт участогы кырыйларындагы туфракны бер метрга кадәр диярлек күтәргән. Бакчаны, базны, мунчаны, эт оясын саклап калу өчен кулдан килгәннең барысын да эшләгән. Вот по, это по забору вот раз, два, три, четыре звена, вот нижнее звено уже завалено там. Йортны су басмасын өчен ел саен саклык чараларын алдан ук күрәм. Участокны кырыйдан күтәрәм. Шуңа койма да түбәнрәк булып күренә. Ел саен шундый хәл инде. Җирне күтәрмәсәң, участокны су басу куркынычы бермә-бер арта. Янәшәдәге торак комплексын төзегәндә, ташыган сулар ага торган ерганакны туфрак белән күмгәннәр. Ежегодно в жилом массиве. Ел саен әлеге торак массивындагы берничә урамда эрегән кар сулары тиешсез урынга ага. Су басу зонасына барлыгы 27 торак йорт, 75 кеше туры килә. Су басудан ел саен зарланалар. Су басу проблемасын җайга салу өчен бистәдә су суырту станциясе эшли башлый. Казанда барлыгы 337 шәхси йорт су басу зонасында урнашкан. Аларның байтагы Идел буе һәм Совет районнарында. Яз башында шәһәрдәге яңгыр ага торган канализацияләрне, шулай ук күперләр янындагы урыннарны, җир асты җәяүлеләр кичүләрен чистарталар, иң куркыныч участокларда яр буйларын ныгыталар. Фәнис Мөхәммәтов, Елизавета Жукова, Ринат Сәхибгәрәев, Татарстан яңалыклары. Татарстан дәүләт телерадиокомпаниясе Русфонд хәйрия җәмгыяте белән берлектә авыру балаларга ярдәм итү проектын дәвам итә. Узган юлы без Аделина Шакировага булыштык. Нәни Сашага да ярдәм кирәк. Малайның тумыштан аяклары чалыш үскән. Саша үзенең беренче адымнарын яшь ярымда гына ясаган. Аяклары тумыштан чалыш үсү сәбәпле, аңа йөрүе бик авыр. Тулысынча аягына басып, иркенләп хәрәкәт итә алмый. Тумыштан аяклары чалыш булудан тыш, неврологик үзгәрешләр белән дә хәл тагын да катлауланган. Хәзер дәвалау этапларын узарга кирәк. Беренче булып, аякларын гипсларга, берничә кат операция ясап, сөяк җелеген күчереп утыртырга кирәк. Бу җепселләрне ныгыта. Саша бик кызыксынучан, тиктормас бала. Уйнарга, рәсемнәр ясарга, куышлы уенын уйнарга ярата. Тик аяк табаннарындагы проблема сәбәпле еш егыла, шулай да малай бирешми. Бер яшендә үк аңа операция ясаганнар, өч яшьлек баланы тагын дәвалау курслары көтә. Ножки каменные становились. Кайчагында аяклары таш кебек катып китә. Аяклары язылсын өчен ботинкаларын салдырып массаж ясарга туры килә. Шундый хәлләр кабатланып тора. Моны булдырмас өчен күп дәваларга кирәк. Тулы сәламәтләнүгә өмет бар. Сашага 158 мең сумлык ашыгыч операция ясарга әзерләнәләр. Гаилә өчен бу зур сумма. Без сезнең белән бергәләп ярдәм итә алабыз. Моның өчен 55 42 номерына Дети сүзен язып, смс җибәрү дә җитә. Бер хәбәрнең бәясе, 75 сум. Күбрәк өлеш кертергә теләүчеләр өчен тулырак мәгълүмат безнең телерадиокомпания һәм Русфонд сайтларында. Алия Галиуллина, Диана Досаева, Ленар Хәбибуллин, Татарстан яңалыклары. Буа районы ветераннар советы каршында кул эшләре күргәзмәсе оештырылды. Биредә дистәләгән өлкән яшьтәге авторларның иҗаты белән танышырга мөмкин. Иң яхшы эшләр республика күргәзмәсендә катнашу өчен сайлап алыначак. Сезгә өлкән яшьтәге авторлар ясаган уникаль эшләнмәләрне карарга тәкъдим итәбез. Бәйләгән оекбаш, кофта, милли киемнән киенгән курчаклар, ленталардан ясалган картиналар һәм биналарның агач макетлары. Бу матурлыктан күзләр камаша. Һәр иҗат җимеше, сәнгать әсәре. Оста кул клубы җитәкчесе Нина Дунаева тасмалардан картина ясаган. Сначала нужно затонировать холст, подобрать рамку. Иң элек җирлекне буярга, рама сайларга кирәк, аннан соң инде булачак картинаның нинди буласын уйларга. Ветераннар советы рәисенең эш кабинетында ветераннарның 80 нән артык кул эше урнаштырылган. Махсус жюри аларның иң яхшыларын билгеләде. Алар Ветераннар иҗаты республика күргәзмәсендә катнашачак. Без анда җибәрергә тиеш бары тик һәр номинациядән бер генә эшне. Безнең монда бик күп эшләребез, бик матур һәрберсе. Но аларның бөтенесен җибәреп бетереп булмый. Шуңа күрә дә инде без бу күргәзмәне дәвам итәрбез дибез. Һәрбер кеше килеп карасын, һәрвакытта ишекләребез ачык, без монда булабыз. Димәк, буалылар күргәзмәне үз күзләре белән күрә ала. Район ветераннар советы бигрәк тә укучыларны көтә. Алсу Сәмигуллина, Илнур Кадыйров, Татарстан яңалыклары. Татарстанның Халыклар дуслыгы йортында рәссам Әлфия Нурхәмәтованың Язгы вернисаж исемле шәхси күргәзмәсе ачылды. Һәр картина тормышчан һәм халыкчан, нәкъ Әлфия ханымның үзе кебек. Ул хыял дөньясын түгел, чынбарлык тормышны чагылдыра. Аксубай районында табигатьне өйрәнү музее директоры булу да этәргеч бирә, күрәсең. Картиналарының күбесе табигатькә багышланган, шулай ук араларында Мәчетләр циклы, Нурлы җомга дип аталган көнкүреш яшәешнең милли үзенчәлекләре аша ясалганнары да бар. Эшләрем язга багышланган, яңарышка багышланган. Бәлки, менә үзем иҗатында яңа бер баскычтыр бәлки дип уйлыйм мин аны. Экспозициядә пейзаж, натюрморт жанрындагы иҗади эшләрдән тыш, декоратив-гамәли сәнгать эшләнмәләре, чигелгән паннолар, калфаклар да күрергә мөмкин. Аеруча, колаксыман чигү ысулы белән эшләнгән паннолар тамашачылар өчен яңалык булды, белгечләр дә югары бәяләде. Әлфия ханым безне шаккатырды. Ул шу хәтле үскән нәкыш остасы буларак. Аның ул хәзер бүген бүгенге көндә төсләр патшасы. Ул бит әле шу хәтле күп теге эш алып бара халык белән үзенең яраткан Аксубаенда. Күргәзмәне ачу тантанасында Татарстан Халыклар дуслыгы йорты директоры Ирек Шәрипов та нәкъ менә онытылып барган милли традицияләргә нигезләнгән сәнгатьнең яңартылуын хуплады. Рәссамның башкалада беренче күргәзмәсе, аның тантаналы ачылышы миңа алга таба да иҗат итәргә рухлану, илһам бирде, дип уртаклашты Әлфия Нурхәмәтова. Күргәзмә Татарстан Халыклар дуслыгы йортында 22 нче мартка кадәр дәвам итә. Мөршидә Җиһан, Никита Граханцев, Татарстан яңалыклары. Мөселманнар өчен унҗидесеннән унсигезенче мартка каршы көн Бәраәт кичәсе буларак билгеләп үтелде. Бу уңайдан Татарстан мөфтие Камил хәзрәт Самигуллин Татарстан мөселманнарын бәйрәм белән дә котлады. Димәк, нәкъ ике атнадан Рамазан ае башлана. Бу хакта тулырак Болгар дәүләтендә ислам динен рәсми рәвештә кабул ителүнең 1100 еллыгына багышланган сәхифәдә сөйләрбез. Сүзне коллегам Мөршидә Җиһанга бирәм. Әссәләмегаләйкем вә рәхмәтуллаһи вә бәрәкәтүһү. Татарстан мөфтияте Казыйлар шурасының 2022 нче елда Татарстанда Рамазан аен үткәрү мәсьәләлсе буенча чираттагы утырышы узды. Җыелышта Рамазан ае башлану һәм тәмамлану вакытына, тәравих намазында укыла торган рәкәгатьләр санына, фидия һәм фитыр сәдакаларына кагылышлы сораулар тикшерелде. Беренче чиратта хәзрәтләр уразаның башлану һәм тәмамлану көннәрен билгеләде. Беренче апрельдә ястү намазыннан соң беренче тәравих намазы укыла, икенче майда, Ураза бәйрәме. Рамазан ае җиткәч, гомрә кылу, хаҗ кылуга тиң була дип язылган ислам динен аңлаткан китапларда. Татарстан Диния нәзарәтенең рәсми хаҗ оешмасы аша Рамазан аенда 150 кеше гомрә кылырга бара. Согуд Гарәбстанына өч төркемнән торган гомрә кылучыларны Татарстанның иң тәҗрибәле хәзрәтләре озата. Алар хаҗиләрнең иминлеген һәм сәламәтлеген кайгырту, Сауд Гарәбстанында пандемия чорында эчке тәртип кагыйдәләрен үтәү, дини гамәлләрне башкару буенча консультацияләр бирү өчен җаваплы. Татарстандагы меңнән артык мәчет арасында Рамазан исемлесе дә бар. Рамазан ае ул бөтен мөселманнарнын мөбарәк бер ай дип саналган һәм инде хәдистә әйтелә, әйе, Раҗәб ае ул Аллаһ Тәгаләнең ае, Шәгъбан ае ул пигамбәребез алейһиссалату вәссәламнең ае һәм Рамазан ае ул Өммәт ае, ягъни безнең мөселманнарнын мөбарәк, Аллаһы Тәгаләгә якынайта торган изгелекләр белән мул булган мәшһүр ай. Шушы көннәрдә узган Милли Шура утырышында Ислам динен кабул итүнең 1100 еллыгын уздыруга әзерлек темасы да көн тәртибенә кертелгән иде. Бөтендөнья татар конгрессын шушы 1100 еллыкны үткәрү нигезендә үзебезнең автономия, диаспора үзәкләре аша шушы 1100 еллыкны һәрбер төбәктә, һәрбер өлкәдә, һәрбер илдә үткәрәбез дип шундый бурычны куйдык. Ярдәм мәчете дә гадәттәгечә Рамазан аена әзерләнә. Ураза тоту аеның беренче көненнән үк 1500 кешегә исәпләнгән ифтар мәҗлесләре килә алмаучыларның өйләренә барып өләшү дә оештырыла. Бу хакта 2021 нче елда Ярдәм фоды эшчәнлеге нәтиҗәләре, 2022 нче елга планнар һәм изге Рамазан аенда азык-төлекне күпләп ашатуны һәм таратуны оештыру турындагы матбугат конференциясендә әйтелде. Төп хисап чыгышын Фонд Советы рәисе, Татарстан Республикасы мөфтиенең социаль мәсьәләләр буенча киңәшчесе Илдар Баязитов ясады. Безнең планнар күп. Рамазан ае якынлаша, шушы Рамазан аенда ифтар мәҗлесләрен үткәрергә ниятлибез. 1500 кешегә ифтар мәҗлесләрен үткәрербез, иншалла. Беренче апрельдән Рамазан аенда сукырлар һәм начар күрүчеләр өчен Күрергә һәм ишетергә йөрәк проекты старт ала. Быел шулай ук Луганск Халык Республикасыннан алты ятим баланы Гаилә учагы балалар йортына алырга, күн функцияле спорт үзәге ачарга, Семиозерка авылында сәламәтлеге чикле кешеләр өчен даими йорт төзергә ниятлиләр. Бүгенгә шушылар, йортыгызга, гаиләгезгә иминлек, бәрәкәт теләп, саубуллашам. Җомга иртәсенә әзерләгән яңалыкларыбыз шулай иде. Ә без яңалыклар тапшыруын әзерләүчеләр сезнең белән саубуллашабыз. Сау-сәламәт булыгыз.